Барыгызга үндим. Сәламәт тормыш алып барырга, инде безнең үткән ел сәламәтлегебезгә игътибар бирергә бер өндәү булгандыр. Шуңа күрә ширдән курыкмыйча, сау сәламәт булып, матур итеп барыбызга яшәргә насыйп булсын. Олдан заказ бирсәң дә февраль уртасында мондый һава торышы булмас иде. Кояшлы, җылы көн, дәртле музыка, үзешчәннәр чыгышы чарага бәйрәм рухы өстәде. Күренеп тора, Мөслимдә чаңгы спортын үз итүчеләр арта бара. Күпләр үз чаңгылары белән килгән. Чөнки мондый акцияларда гына түгел, көн саен чаңгы трассаларына чыгучылар да күп хәзер. Без ел саен катнашабыз, бер 3 ел инде хәзер подряд. Быел бигрәк тә күңелле, көн җылы булганга, кешеләр дә күп. Шуны әйтәс килә, дагыла күбрәк катнашсыннар кешеләр. Бу бик кирәк, чаңгыда йөрсәң бигрәк тә үзең яшәреп киткән калкыш итәсең. Барлык мөселманнарны шунда чакырабыз. Юллары әйбәт, шуларга шундый әйбәт яхшы. Елмар Сәйд Галиев дигән егетебез көн саен топтап кына торабыз яшәү юлларын. Йөрергә рәхәт күңелле. Үзегә сәламәтлек өчен файдалы. Бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр сәламәтлекләрен ныгыту өчен көн саен спортның үзләре яраткан төрләре белән шөгыльләнә. Максут Мирсаитов бу кышта гына ныклап дуслашкан чаңгы белән. Мин үзем быел кыш башыннан бирле чаңгыда йөрим, үземә чаңгы алдым. Шуның өчен яшьтән үк чаңгы спортын яраттым, үз иттем. Бу чаңгы белән йөреп кайткач, киңәеп китә күкрәкләр. Беренче булып стартка мәктәп укучылары басты. Аннары оешма предприятие коллективлары чаңгычлары, алар артыннан җитәкчеләр кузгалды. Җиңүчеләр 8 номинация буенча билгеләнде. Мистер Чаңгы юлы исеменә район башлыгы Рамил Муллин лаек булды. Камилә Әхмәдвалиевага Мисс Чаңгы юлы исеме бирелде. Иң актив оешма номинациясендә Туганьяк агрофирмасы, иң актив җитәкче номинациясендә Мөслим гимназиясе директоры Азат Мирзаянов бүләкләнде. Biz yılda kolektiv bilen şu sport boyunca türlü yarışlarda katlaşabız, türlü aksiyalarga koşulabız. Etiyenilerge balalar da, okutuşular da kolektiv bilen sport bilen şugullanırlar. Hem alarını da tartırga tırışabız indi, aileler bilen birge. Иң өлкән катнашучы исеменә быел да Мөслимнән 76 яшьлек Рафис Хабибуллин, иң яшь катнашучы титулына 6 яшьлек Азамат Сабитов лаек булды. Мөслимнән Вәлиевләр иң актив гаилә буларак танылды. Балалар белән лыжа шуырга йөрибез, шулай семьям, гаилә белән. Анан балаларны белән коньки шуырга барабыз, әти дә шуа, уртанчы малайыбыз да шуа. Ул үзе уртанчы малай баскетболга йөри. Чаңгы шуырга яратам, коньки да шуырга яратам. Старт сызганда ук башкаларны күпкә артта калдырып алга ыргылган Ислам Гыйлметдинов финишка да зур аерма белән беренче килде һәм җиңүгә омтылыш номинациясе җиңүчесе булып танылды. Мин әти белән монда гел килеп шуам, үземнең лыжа белән. Бүген әти килмәде, ул эштә булды. Ул да шурыем, подготовиться иттем инде бу ярышка. Вакыт булмаганда авылда гына шуып керәм. Вакыт булганда кич әти белән монда 1-2 сәгатькә чыгабыз. Тойгылда улыннан килгән Азат Нуриев әнисе эшләгән хастаханә коллективы өчен тырышкан. Трасса уртасында хәл бетсә дә, дистанцияны ташламаган ул. Юл ортасында хәл бетте, ял итеп алдым әзгенә. Мин Тойгылда авылында укыйм, әни белән һәм апайым белән килдем. Алар да шудылармы соң? Әйе. Апайым 10 яшь, улар бик шуга өйрәнмәде. Мен әзгенә өйрәтәм шуларга. Кызлар арасында Эльвира Хафизова да җиңүгә омтылыш номинациясендә билгеләнде. Укучылардан Рания Абдуллина, Озат һәм Илмир Нуриевлар, ветераннардан Максут Мирсаитов, Илмир Вафин да бәйгенең истәлек бүләкләренә лаек булды. Номинацияларда җиңүчеләргә истәлек бүләкләре, мактау грамоталары һәм статуэткалар тапшырылды. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.